ул безгә Муса Җәлилнең Шакир һәм Галиен алып килгән. Рәхим ит. Шакир белән Гали кырдан кайтып киләләр иде. Шакир эштән уйлап, ашыгып алга йөгерде. Ул чыкты да басмадан, такталарны тарттырып, Гали баскач егылсын дип куйды. Шак-шак иттереп. Бик аз гына киткән иде. Очрады бер эт аңа. Куркып кинәт кычкырды да чапты кире басмага. Куркуыннан онытып, басмага килеп керде. Басма китте ышкынып, Шакир елгага чумды. Рәхмәт яна. Кадерле укучылар, хөрмәтле укытучылар, инде майданыбыз түренә шагыйрәбез Зөлайха Миңнехаҗевны чакырабыз. Рәхим итегез, Ләхапа. Үз телендә әйтелгән канатлы сүзне асып та